Менә шундый юллар буйлап 70 чакрым килергә кирәк. Әйе әкрен, әйе озак барасы, ләкин юкка түгел. Монда килүегез юкка түгелдер диделәр һәм менә авыл эченә кергәч асфальтта башлана һәм шуннан да юкка түгелдер дип ышанып каласы килә. Дуслар, бүгін без Вагай районының Төмән якларында, Төмән өлкәсенең Вагай районының 9 авылында һәм сезгә әлеге авылны күрсәтәбез. Саумысыз милләттәшләр. Әле бу юллар яхшы юл дип исәпләнә икән монда. Ул берничә дистә ел элек кенә барлыкка килә. Сазлык эчендә утырган, рәттән киткән татар авыллары бер-берсе белән бары тик җир туңгач кына аралаша алган кайчандыр. Бу берникадәр изоляция, элекке яшәү рәвеше тулы бер мәдәни катлам сакланып калуга һәм үзенчәлекле культура, саз культурасы формалашуга китерә. Әлбәттә, монда уникаль фольклор да тумый калмый. 9000нары коллективы ул мәрҗәннәрне барлап тора. Коллективның репертуарында Себер татар халык җырлары белән бер рәттән автор җырлары да бар. Ләкин ул җырлар да бу як темпераменты, моңы белән иҗат ителгән. Менә монысы ул безнеке авылныңкы içindәге чыккан җыр ул. Менә Пүскә Амин дигән исемле кеше булган имеш безнең авылда, Юга авыл дигән авыл бар менә. Ул авылда анда булган дигән матур кызлар ул гаиләдә, ул семьяда, гаиләдә матур кызлар. Аларга егетләр дә анда җыр чыгарганнар. Егетләр кичкелек кызларга уйнаган йөриләр дигән. Ул җирнең агыр ягында ул тоже бар. Аны историясе да революция булган. Авыл халкының хәтере озынрак дия иде Туфан ага Миңнуллин. 9лылар берничә дистә ел элек килгән артистларны да хәтерли. Диварларда фотосурәтләре эленгән. Без дә аларның яшь чакларын искә төшердек. Пүскә миндә бардыр кызлар, бизәнмәсә дә матур. Эй, арыштыр, арыштырна карыштыр, егеті сөймәгән кызларны актавыкка алыштыр. Егеті сөймәгән кызларны актавыкка алыштыр. 9 авылы авылга башлангыч биргән беренче 9 йортка бәйле дигән гыйбарә яши. Бу якларда мондагы авылларны саз авыллары диләр. Урманнар кышкыртка, җиләк-җимешкә бай, күлләр тулы балык, халык рәхәт яши, ишәя, ачлык михнәтләрен 20-30 елларда да күрми. Шуңа әле бүгенге көндә дә мәктәп тулы бала чага. Балалар да шәһәрнекеләрдән инде без күнеккән авылларныкыннан да бик аерыла. Бик ялчан һәм шул ук вакытта эшләрендә вулкан яши сыман. Сез ничәнче класста укыйсыз? 7-нчедә? 2-нче? 7-нче. Бездә 7 дип әйтәбез. Үз телебездә. Үзебезчә сөйләшергә тырышабыз, ләкин әдәби телдә, әдәбият дәресләрендә, әдәби телдә дә укыйлар, язалар, хәлләреннән килгәнгә хәтле эшлиләр. Әдәби уку татар теле, әйе, атнасына бер тапкыр керә, 4-нче сыйныфта гына 1 сәгать. 9-нчы сыйныфта 1 сәгать, ләкин безгә мәктәп нәрсәсе буенча безгә тагы 1 сәгать өстәделәр. Шулай итеп, һәр бер сыйныфта 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нчене калдырабыз, 5-6, 11-гә хәтле 1 сәгать татар теле, 1 сәгать әдәбият укытыла. Китаплар безнең хәзер без Татарстаннан постоянно килеп тора, заказ итәбез, алабыз. Где-то вот соңгыта делали мониторинг, 90-95% обеспечены. Олимпиадага йөрибез дә, менә безнең балалар ел сайын катнашып торалар. Областной уровеньдә, региональный уровеньдә, быел даже международный уровеньдә беренче урын алды безнең кызыбыз. Татарский языктан, татарский литературадан Казаньда барып. Теге елларда катнашканнар иде, призерами булып кайдылар. Ел сайын нимәгә баралар безнең балаларны, җибәрәбез теге профильный сменаларга. Казан буйдагы лагерьларга баралар бесплатно, Казань организует. Бик яхшы, общение безнең яхшы Казан белән. Мәктәптән киткәндә егетләр белән дә исәнләшми булмый. Дөнья хәлен белмибез. Кайда да дуслар кирәк. Мәктәп бусагасын атлап чыгуга бу малайлар үзгәрәләр дә куялар. Шаян, гади авыл малайларына әвереләләр. Үзебез дә кайчандыр шунда идек бит. Ярар. Йөрәкмесең кайтырга? Игез йөрәкме? Мәүлиде ханым кыймалар буе иде. Алла ярдәм бирсен дип кенә китергә килешмәс килгән. Синнәрмесез? Алла ярдәм бирсен.
Яңа кыймат иттегез әле? Буйсыз. Сырлыйсыз мына бит әле, сырлыйлар. Теге әзрәк кенә исен тотып карашың гына ярыймы? Әзрәк буяп карасам берсен булса да. Каршы булмаса сезгә дә әзрәк ял булыр. Тик, бу грунтовкамы? Бу грунтовка? Ой, пропитка. Шул пропитка. Анар өстеннән тагын буйсызмы? Як, олай булаты. Шулай каламы? Валик белән уңайлырак түгелме соң? Я, кисточка белән әйбәт кой. Кискече белән әйбәт. Удобно. Валиктан кабатларын шәйлмәйсең гы. Кырыйларын да. Бу сезнең сыермы ул? Ник кермәй? Кертмисез? Саугалы. Савырга кирәкме менә? Балазым дикләп куйган. Сездә ни юкмы көтү? Көтүгә йөрмәме? Юк, бу үзе генә башкалар валета йөрәкләр. Бу балазына киләте. Бакчада Ямали суалчан казый. Хәзер балыкка барасың шулай? Балыкка да җитә. Ләгәмсең? Тотасың балык? Тотаты. Киш белән ләгәм. Нинди балык? Табан? Кысыгарата. Яхшыма. Табан тотасың? Шулай диде. Кичкенәләр? Кармаккамы? Аның иптәшләре инде балыкка баралар. Көзге һава торышы безнең өчен инде салкын, малай шалай җәйге киемнәр белән елга буена элдерә. Син салкын түгелмесең? Салкын түгелме? Ишемисеңме? Юк. Мин монда булай ишеп басып торам, булар әле балыкка су буена баралар. Монда нинди юлсаң? Салам. Салам алейкум, сәләмсез. Бала чагага комачауламасаң, бәхетне үзе дә таба бит ул. Без егетләр янына елга буена төшеп карарбыз әле. Элек-электән бу якларда табигать биргән белән яшәгәннәр. Бу бүгенге көндә дә шулай, элек бу үлемдә тагы да тыгызрак булган. Монда җиләк тутырамда. Җиләк булмайды. Тырнагүз аның içinde булады. Нәрсә була? Тырнагүз. Тырнагүз ул зуррак инде мондай. Әйе. Менә күрсәтерем мискә тырнагүз бездә бар. Киттем әле мин. Тукта, тыр, менә. Шуның белән монсыз барып булмыймы? Шуның белән җыйганнармы? Анан, менә бу яятган. Чәч тараганнармы? Нишләгәннәрме? Менә чәч тарарсың син, ул шикелле кумаска чәч тарарсың. Күрдегезме, менә булар безнең каяс дип аталата. Һәр бер көч, менә гаилә башлыгы балаларына эшләгән. Менә бу кичкенә баласын алаймы? Менә бу әнисенең каясы, әнисенеңки. Бу баласының каясы. Бу иң кичкенә баласының каясы алаймы? Вот, менә монда ултыра тоже асты якырта. Менә булар уже. Менә бу минем атамның каясы уже күрдегезме, сразу күренә талайма. Монда ике баласы сыя бит инде. Менә күрдеңме? Менә шундай булар каяслар безнеңки. Әйбәт. Киттек. Җилеккә. Күргәнебезчә, әйләнә-тирә сазлык булу көн күрешкә һәм сөйләмгә йыгынты ясамый калмый. Потоксыз агачка менә булай ташлаганнар, ләптергәннәр, тау белән агымганнар, бейек агачка агымганнар. Менә булар кусык иләкләр. Менә күрдеңме? Менә Себер булгач. Әллә нәрсәләр килеп чыга. Тугыз халкы эшсез тормаганын аңладык инде без. Кемгә нәрсә якын, шуның белән шөгыльләнә. Эшсез торсаң, бу кырыс табигатьтә исән калу авыр. Роза ханым мәсәлән, буш вакытын шигү белән тутыра. Яшь вакытымнан кичкенә балалар белән утырган вакытны чиккән идем. Аннан клуб мин агроном булып эшләгән. Минем агроном профессиям буенча агроном идем. Вакытыгыз бар идеме шигәргә? Юк. Ул вакытны булмаган. Совет заманында. Нитмәгән. Аннан ул битеп китте дә мен клубка эшкә киттем. Клуб эшкә алдылар. Клуб төшәгәндә калваклар чиктем анда нимә сәхнәгә чыгару өчен. Түбәтәйләр чиккән идем.
Алар хәзер инде беткәннәр. Менә шундыйрак Менә бу әйберләр. нимәләр, түшлекләр булар. Түшлекләр? Ну, менә Муенга ки? нимәгә ята. Изу кебек миндә. Изу, әһә. Насыда шундыймы? Ансыттан тайып, бу темный күлмәккә, бу Бу үзегезгәме шулай? светлый күлмәккә. Үзем киярмен дип чиккән идем. Киймәйм дә. Киемисез? Үз сүзебездә торып, без барыбер елга буена төшеп мендек бит. Өстәвенә, әгәр җүнле балык тотсалар, сатып та алабыз дип котыртып калдырган идек бит егетләрне. Сез бит булай табабыз дидек, булай тотабыз дидегез. Если не так уж везет. Вот тут 4 рыба, тут 2. Мандайлы. Бу кичкенәләр бит инде бигрәк. Шундыйлар гына, моны ашыйсызмы соң сез, бу җибәрәсезме? Этләргә. Этләргә? Юк. Монда мысы кем тоттысың? Юмали. Ямар, син тоттыңмы ни? Әнә бая ничек суалчан, ничек әйтәләр сездә? Ширвәк ничек әйтәләр? Сан. Суцан? Вот суцан казый иде бая. Сез нәрсә суцанга тотасызмы? Менә сан. Монысын кем тотты буларын? Менә мин. Син тоттың. Син кормаксыз төштеңме? Менә. Он руками ловит, он руками берет и ловит. Бу бердән, бу малай бердә тотмадымы? Менә аның. Бу Римныкы. Сезнең монда кичкенәләр генә чабаклар гына бит. Ну покажи. Дукта. Кемнең күбрәк? 1, 2, 3, 4. Римның 4. Каның ике. Каның ике. Ой, аудардымы? Синең 2? Ну, тотмый да, әнә кая кауышы кая ята. Монсының 1, 2, 3, 4. Әйдә куып тот буларны, син отстаешь. Мин инде хәзер мәтәм җегетләр балык тотканнар, хәзер сатып алам дип, акча бирәм дип килә, булмады инде. Яра кичкә күрешербез. Тугыз авылы турында тугыз тапшыру ясасаң да әз булыр иде. Монда фольклор да, көн күрештә гомумән, тормыш башка. Тик алар да безнең телдә сөйләшәләр, милләттәш белән кайда булсаң да бер-береңә тартыласың. Сау булыгыз, милләттәшләр.